Min Kaşaf Bulat, 26 yaş, Kazan şəhərində yaşayım. Benim hünərim sənəti alpinizm. Bu yönəlişdə ilk 10 yıldır. Bu hünərinin tüp buruşu işini biyiklikdə başqarı. Məsələn, boyau, yuu, reklama həm dekorasiya ornaşdırı, qış günlərində qarşı tartı. Bu hünərgə yuqarı bilim kerak түгел. Qazanda məxsus üzəklər var, bəyəsi 30-ның tirəsi, lakin uqуğuna жетмей. Bir yıl stajyer болып işləysən, anları tüp işə күшерәләр. Bu ağır fizik xizməti, şunu anlarга kerak. Şuna görə sən yaxşı fizik formada bulurğa tiyir, sələmətli bulurğa. Yıl sayın biz medisina тикшерүен uzabız. Үзеңнең эшеңне белергә тиеш. Bu iş romantiklar için түгел, ekstremallar için. Kızık сұрау. Түрліше була инде ул. Монда һава торышы зур роль уйный. Ягъни кар, яңгыр яуганда без эшләмибез. Ә мәсәлән, уңайлы шартлар булса, рәхәтләнеп акча эшлибез. Сер итеп кенә әйтәм, 100 мең. Плюсларга килсәк, беренче чиратта зарплата инде. Икенче чиратта югарыдан матур күренешләр, адреналин тоясың. Әмма бу беренче тапкырларда гына. Аннарысын адреналинны тоя алмыйсың. Минусларга килгәндә, әлбәттә, сәламәтлеккә зыян килә. Иң зур авырлык аякларга, аркага, кулларга килә. Зур куркыныч бийеклектән төшеп китү. Карьера үсеше дип әйтмәс идем инде. Әмма бу һөнәрдә 3 төп категория бар. Беренчесе ул стажер инде. Монда кеше үзе генә түгел, тәҗрибәле специалист белән берлектә эшли. Икенчесе ул шул специалист. Бу эшнең төп нигезләрен белгән кеше ул. Шуңа күрә даими рәвештә эшли ала. Алга таба безнең бригадир. Аның төп бурычлары билгеле. Ул үзе группа җыеп, процессны аңлатып, күзәтеп торган кеше һәм аңардан иң югары җаваплылык. Альпинистка үзенә генә эшләргә ярамый. Кагыйда буенча бригадада 2-3 кеше булырга тиеш. Бездә алтын сагат дигән әйбер бар. Русча әйткәндә, правило золотого часа инде ул. Берәр кеше белән берәр нәрсә булса, аны коткарырга безнең 1 сәгать бар. Әгәр дә без өлгермәсәк, ул кешенең тормышы өчен кайгыра башларга кирәк. Бу һөнәрдә син яшәү белән үлем арасында. Нәтиҗә ясап, шуны әйтәсе килә. Әгәр бөтен авыр моментларны алып ташласак, бу бик тә кызыклы эш. Төрле чаклар булды. Үзебез супермен костюмын киеп, больница түбәсендә балаларга сюрприз ясап, мәш килә идек. Кыскасы, альпинист, сәнгати альпинист булганчы 100 тапкыр уйларга кирәк. Шул